Hayırlı kеш эфирде яңалыклар, студияда Мерип Мавзалова бүгінгі шығарылышта. Сәләмәтлекне кайгыртып, район медицина хезмәткәрләренең коллегия утырышы узды. Бердәмлектә көч, мөслимләр махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм узатты. Тарихта без изелебез. Шәҗәрәләр фестивале нәсел җепләрен ныгыта һәм гырыф-гадәтләрне саклый. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак бүген сәламәтлек саклау хезмәткәрләренең коллегия утырышы узды. Анда Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры урынбасары Илдар Фатыйхов, район башлыгы Альберт Хуҗин катнашты. Бу көн сәламәтлек сагында торучылар өчен генә түгел, райондашлар өчен дә истәлекле булды. Бүген район үзәк хастаханәсендә күптән көтелгән маммография бүлмәсе ачылды. Тантаналы чарада Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры урынбасары Илдар Фатыйхов, район башлыгы Альберт Хуҗин һәм маммография аппаратын урнаштыру өчен бүлмә җиһазларга чираттагы иганәчелек ярдәмен күрсәткән Агромастер компаниясе генераль директоры Илгиз Исламов катнашты. Кызыл лентаны кискәннән соң кунаклар бүлмәгә үттеләр. Аппаратның эшчәнлеге һәм бүлмәнең уңайлылыгы белән таныштылар. Җитәкчелек шулай ук компьютер томография бүлмәсен дә карады. Мен 61 яшь, мен 61 уже авылда яшәгән кеше. Бу монда туган булмаса, күрше булмаса, классташ булмаса, дус барсы да шул ук бер кешеләр бит инде шул мөслим халкы. Әгәр дә мөслим халкына бәләкәй генә файда тигереп була икән, нигә инде аны? Мен бит соңгысын бирмим. Әгәр дә биреп була икән, нигә булышмас? Хастахана коллективының коллегия утырышы район мәдәният йортында узды. Чарада шулай ук министр урынбасары Илдар Фатыйхов һәм Альберт Хуҗин да катнашты. Мөслим үзәк хастаханәсе сәламәтлек саклау дәүләт автономияле учреждениесенең 2025 елдагы эшчәнлеге һәм 2026 елга бурычлар турындагы доклад белән үзәк хастахананың баш табибы Дамир Сулейманов чыгыш ясады. ГАУС Мусульманская ЦРБ стабильно и в полном объеме оказывает населению круглосуточную скорую и стационарную медицинскую помощь, осуществляет 100% охват профилактическими мероприятиями. Сеть лечебно-профилактических подразделений Мусульманской ЦРБ состоит из стационаров, взрослой и детской поликлиники, отделения скорой медицинской помощи, Старокармалинской врачебной амбулатории и 37 фельдшерско-акушерских пунктов. Хастахананың эшчәнлеге күрсәткечләре һәм республика күләмендәге саннар белән министр урынбасары Илдар Фатыйхов таныштырды. Ну и вот все-таки благодаря вашей адресной работе с каждым индивидуальным врачом, который захотел бы здесь работать в Муслимском районе, благодаря вашей поддержке, да, и предоставлению жилья, других мер поддержек, вот удается привлекать все-таки кадры. И 8 человек привлеченных это тоже немало для такого немногочисленного района. Поэтому тоже пожелание вот этот тренд по привлечению кадров сохранить. Район башлыгы Альберт Хуҗин хастахана коллективының һәм район җитәкчелегенең һәр вакыт тыгыз элемтәдә эшләвен, коллективның районда узган һәр чарада актив катнашуын билгеләп үтте. Нинди генә мероприятие булмасын, спартакиадада среди организаций и предприятий района достойно тоже үзләре катнаштылар. СВОга без гуманитарный помощь җыябызмы, помощь членам семьи кирәк буламы? Чара ахырында бер төркем хезмәткәрләргә Россия Федерациясы һәм Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының мактау грамотасы һәм рәхмәт хатлары, Татарстан Республикасы сәламәтлек саклауның мактаулы хезмәткәре тармак билгесе тапшырылды. Шулай ук район башлыгының мактау грамотасы һәм рәхмәт хатлары, район үзәк хастаханәсенең мактау грамотасы, сәламәтлек саклау оешмалары хезмәткәрләренең беренче профсоюз оешмасының мактау грамоталары да хуҗаларына бирелде. Фәридә Гаинтинова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Бу атнада махсус хәрби операциягә чираттагы ярдәм йөге озатылды. Быелга беренче йөк булса да ярдәм илтүчеләр махсус хәрби операциягә 31 тапкыр бара. Коллегаларыбыз ярдәм озатучылар һәм илтүчеләр белән күрешеп кайтты. Чираттагы ярдәмгә дә район җитәкчелеге, эшмәкәрләр, Мөслим һәм күрше районнарның битараф булмаган халкы һәм волонтерларның уртак хезмәте белән җыелды. Ярдәм йөген егетбез волонтерлар төркеме җитәкчесе Рүзәл Минхаҗев җитәкли. Инде безнең Алла берсе 31 тапкыр бару булачак. Хәзер безнең бару юлы озынайды, чөнки инде Курск яклары, Стәлдә, Белгород. Безнең егетләр, бигрәк тә Мөслим егетләре, Татарстан егетләре кайда? Без инде һәрберсенә барабыз. Менә туган як күчтәнәчләрен тиеп алып барабыз. Кемгә нәрсә кирәк, һәрберсенең хузурын үтәргә тырышабыз.
Җыелган ярдәмне төргәкләүдә Сония Җиһангирова җитәкчелегендә игелекле волонтерлар һәм актив райондашларыбыз ярдәм иткән. Төрле авыллардан килгән егет-кызлар тиз арада җыелган күчтәнәчләр, медикаментлар, маскировка шелтәрләрен һәм башка бик күп кирәк-яракларны берничә көн эчендә төргәкләп бетергәннәр. Тимер караватлар алып барабыз госпитальләргә, матраслар, юрганнар, мендәрләр һәм инде әзер күчтәнәчләр, матайлар алып барабыз, 2 машина алып барабыз һәм инде үзебезнең мөслим егетләренә мунча алып барабыз, чөнки инде безнең егетләрне бик нык яндырдылар, әйберләре калмады. Юлга 4 машина кузгалабыз, 4 берәмлек техника, 10 кеше кузгалабыз инде без. Алла бирсә, 1 фура, 3 җиңел машина, 2 прицеплы. Шушлай итеп барып, егетләрнең кәефләрен күтәреп, инде артистларыбыз да бар. Махсус хәрби операциядә илебез шикләрен саклаучы егетләргә бик тиздән мөслимләр күчтәнәчләре һәм аларның сәламнәре генә түгел, җырлы күчтәнәчләр дә барып җитәр. Озатылган һәр күчтәнәч кирәк-яраклар егетләребезгә авыр вакытта ярдәм итсен, күңелләренә тынычлык бирсен иде. Юлдагы егетләргә дә исән-сау әйләнеп кайтырга насыйп булсын. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Татарстан Республикасы Дәүләт архивы тарихта без эзлебез шәҗәрәләр фестивален үткәрә. Ул нәсел җүпләрен ныгытуны, гаиләләр тарихын өйрәнүне, яшь буында туганлык, милләтпәрвәрлек хисләрен арттыруны максат итеп куя. Шул ук вакытта Татарстан халыкларының милли гореф-гадәтләрен яңарту да бер максат булып тора. Фестиваль муниципаль зона һәм республика этапларында үткәрелә. Бу атнада бәйгенең район этабы узды. Шәҗәрәләр фестиваленнән Фәридә Гайнетдинова репортажы. Быел әлеге фестиваль 8-нче тапкыр үткәрелә. Фестивальнең муниципаль турында 3 гаилә катнашты. Мәдәният йортына әлеге фестивальдә катнашучы гаиләләр һәм аларның якыннары җыелды. Гаиләләр жюри составын һәм тамашачыларны шәхси күргәзмәләр белән таныштырдылар. Гаилә шәҗәрәләрен тәкъдим иттеләр. Фестивальдә катнашучы гаиләләрнең чыгышын Татарстан Республикасы Дәүләт архив идарәсе тарафыннан килгән мәртәбәле жюри бәяләде. Безнең шулай гаиләләрегез белән җыелып килүегез, әзерләнүегез, шәҗәрәләрне ясауыгыз инде ул үзе зур җиңү. Менә мондый гаиләләр районыбызда елдан-ел безне сезнең аркада шушы фестиваль аркасында без барларга безгә мөмкинлек бирә, безгә дуслаштырырга мөмкинлек бирә. Алар инде гаиләләр туганнары белән якынрак аралаша башлыйлар. Фестивальнең икенчелешендә гаиләләр үзләренең тарихи тамырлары хакында сөйләделәр, җырлы бөйле тамашаларын тәкъдим иттеләр. Олы Шакмак авылына Инҗи һәм Фәнис Гариповлар үзләренең бүгенге һөнәр осталыкларына әби-бабай, әти-әниләреннән өйрәнеп калганнар. Biz bu festivalga indi bik dolqinlanib keldik. Bir sözsüz bik сөйенеп келдік. Өзебезнең 7 буын бабабызны тапканыбызга гырурланып келдік. Үзебезнең бабаларыбыздан калган шөгыльләрне үзебездә саклап калганга сөенәбез. Әнкәләребезнең ризыкларны өйрәтеп безгә калдырганнарына сөенәбез. Biz инде киләчәктә дә балаларыбызга тапшырырбыз дип куанып яшибез. Фәнүзә һәм Марсел Гыйфановлар Тойгилдә авылында гомер итәләр. Гаилә башлыгы бүгенге көндә берничә китап авторы. Фәнүзә ханым йорт җылылыгын саклаучы, йортларына килгән һәр кунакны тәмле ризыклар белән каршы алучы хуҗабикә. Biz шунда якын туганнар, безне берләштереп торучы менә Тойгилдә авылында Марсел абыебыз бар, ул инде безнең өлкән буын кешесе дип әйтегәндә, алар һәрберебезне якын итәләр, нык якын туган күрәләр, туган җипләрен өзмиләр. Ерактагы туганнар белән дә менә оралашып торалар. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә, менә шуларның аркасында гына без менә шулай тиз оештык дип әйтсәк тә була. Усаклык авылына килгән Ирина һәм Константин Шамукаевлар гаиләсе данлыклы укытучылар нәселеннән. Аларның укытучылык буенча гаилә стажы берничә йөз елдан да артып китә. Фестивальгә без әзерләдек, Мари халкының гореф-гадәтләрен киридән торгызга тырыштык һәм шушы Мари гореф-гадәтләре хәзерге заманда ничегрәк күрсәтергә дә уйлаштык та, бик матур итеп борынгы гадәтләребезне бүгенге көнгә яраклаштырып күрсәттек. Гомуми нәтиҗәләр буенча Олы Шакмактан Гариповлар гаиләсе 3нче урынга лаек булды. Аларга фестивальнең дипломы һәм 30 мең сумлык сертификат тапшырылды. 2нче дәрәҗә диплом һәм 40 мең сумлык сертификат Шамукаевлар гаиләсенә бирелде. 1нче призлы урын Гыйфановлар гаиләсенә тапшырылды. Алар 1нче дәрәҗә диплом һәм 50 мең сумлык сертификатка ия булдылар. Гыйфановлар гаиләсе шулай ук фестивальнең зона турында катнашу хукукын да алдылар. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Мәгариф өлкәсе яңалыклар ярата. Мәктәпләрдә 3нче ел инде киләчәккә билет проекты эшли, анда урта һәм өлкән сыйныф укучылары катнаша. Проект һөнәр сайларга ярдәм итә ди укытучылар. Киләчәккә билет проектының Мөслим гимназиясендә ничек гамәлгә ашырылуы турында Лидия Шәймиева материалында.
Проектның максаты 6-11 сыйныф укучыларына һөнәри юнәлеш бирү. Киләчәккә билет проектында катнашучы егет-кызлар өчен тест үткәрелә. Әлеге тест аларның инде һөнәрләргә өстенлек бирүләрен һәм заманча перспектив тормаклар, кирәкле компетенциялар турында хәбәрдарлык дәрәҗәсен билгеләячәк. Әлеге проектта һәр профессияның нечкәлекләре турында фикер җиткерелә, балалар белән әңгәмә уздырыла. Һәм инде мин бу проектның балалар өчен бик тә кирәклеген аңлыйм һәм шуны балаларга җиткерергә телим. 7нче сыйныф булуына карамастан, алар киләчәктә үзләрен нинди һөнәр өлкәсендә күрәсен инде алар күз алларга тиешләр. Бик нык физика, математика яратам һәм бу дәресләрдә аның белән танышабыз без. Үзем бик күп әйбер беләм бу дәресләрдән, бик күп диагностикалар үтәбез без, алар аша без үзебез кем буласы икәнебезне беләбез киләчәктә. Сораштыру методикасы Россия тикшеренүчеләренең фәнни хезмәтләренә һәм WorldSkills Russia экспертлары практикасына нигезләнгән. Бүген ул төрле яшьтәге балалар арасында сыналган да инде. Мне очень нравятся эти занятия, потому что там можно изучить много вещей, узнать о своей стране больше, его технологии и его развитие. Еще можно записаться на любые кружки, узнавать о них и развивать свой интерес. У нас занятия проходят по четвергам. В течение 45 минут дети заняты изучением различных сфер деятельности, в которой они могут выбрать свою будущую профессию. Они знакомятся ближе, погружаются в эту сферу и в дальнейшем, возможно, выберут ту или иную сферу. Аның үтемле ягы инде әлбәттә бәхәссез бик күп. Балалар үзләренең нинди фәнне яхшырак үзләштергәннәрен билгели алалар. Шуның нигезендә инде нинди профиль классын сайларга һәм инде әлбәттә яңадан киләчәккә кайсы уку йортына барырга һәм кем булырга дигән сорауларга бүгеннән үк җавап әзерлиләр. Тестлар 3 этапта үткәрелә. Аларның һәр кайсы эзлекле рәвештә, ничек аңлы рәвештә һөнәр сайларга, минем сәләтем нинди өлкәләр миңа кызыклы һәм алар турында нәрсә беләм кебек сорауларга җавап бирергә ярдәм итәчәк. Тест нәтиҗәләре буенча укучыларга киңәшләр, һөнәри траектория төзү буенча тәкъдимнәр бирелә. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Шаяннар һәм тапкырлар клубының республика лигасы бәйгедә катнашыр өчен командалар җыя, шул максаттан бәйгенең район этабы редакторлары Мөслимгә килде. 3 көн дәвамында алар шаярту өчен темалар табарга, текстлар язарга өйрәтте. Район яшьләре теманы ничек үзләштерүләрен гамәлдә күрсәтте. Бәйгедә районыбыздан 6 команда катнашты. Командалар үзләре белән таныштырды һәм көн кадагына шаяртырга тырышты. Уенчылар темаларны һөнәрләре, яшәү рәвешләре һәм район тормышы белән бәйләде. Бәйгедә шактый үтемле фикерләр ишетергә туры килде. Настоящий кризис — это когда у тебя 20%, а капельниц всего 3. Погнали! 3 дня, значит, мы учились играть в КВН, мы рассказали от нас лекции полезные, научили ребят писать шутки, как вести себя на сцене, актерскому мастерству. Во второй день мы с ними писали шутки, а сегодня уже у нас отчетное выступление. Ребята все очень крутые, все заряженные на КВН, у всех получилось выступить на уровне, даже те, кто выступает первый раз, показали превосходные выступления. Шаярта белү тапкырлыкта яшь чикләүләре юк. 25-30 яшьлек яшьләр белән беррәттән мәктәп укучылары, студентлар да тапкырлыкта көчләрен сынады. Без инде балалар бакчасы командасы, җыелма командасы 2нче ел рәттән катнашабыз. 3нче ел без 1нче урынны алган команда. Безнең инде шаярулар, үзебез балалар бакчасында эшләштен, балалар турында, мәгариф турында тиз генә әзерләндек. Жюри командаларны сәхнә осталыгына, тапкырлыгына карап бәя бирде. Рус телендә чыгыш ясаучылар арасында балалар бакчаларының детсот командасы җиңү яулады. Район хастаханәсенең Люди в масках командасы 2нче, Яңа Усының Усы-решалочки кызлары 3нче урынга чыкты. Наша команда называется «Усы-решалочки». У нас даже есть на лице усы, потому что мы из Новых Усов, деревня Новые Усы. Мы никогда не выступали на КВН. Это для нас было впервые. Было очень весело, интересно подготавливаться. Мы учили слова, подбирали музыку, вставляли свои реплики какие-то там, составляли миниатюры. Татар телендә чыгыш ясаучылар арасында 1нче урынны яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлегенең Яббаров оныклары командасы алды. Политехник техникумның Иванай бурчаклары командасы 2нче урынга лаек булды. Район мәдәният бүлегенең иҗат шоукымы гран-прига лаек булды. В
Biz endi 2-3 kunlab әзерләнәбез. Кичәгенә әзерләнеп бүген генә чыгу түгел. Безгә бер ярдәм итмәде. Без үзебез инде культура хезмәткәрләре барыбер дә инде юмор ягыннан да һәр яклапта үзебезнең талант бар. Гомумән безнең төркемдә менә генератор идеялар генераторы Гөлфинә, аның шуткалары бик үзенчәлекле һәм бик тә кызыклы. Бергәләшеп кызлар белән бергәләшеп әзерләндек. Детсот һәм иҗат шаукымы командаларының тапкыр мәзәкләре иң яхшы шаярту буларак билгеләп үтелде. Иҗат шаукымы командасыннан Гөлфинә Шайгарданова, Детсоттан Айгөл Юнысова, Яббар фонокларыннан Инсаф Фәрхетдинов һәм Марат Исламов иң яхшы актер исемен алдылар. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Алга таба, Вәрәшбаш авылында гомер итүче Флюра Сөләйманова сугыш чоры баласы язмышаны кечкенәдән сынаган, авырлыклар күрсә дә сынмаган, сыгылмаган, кырысланмаган ул. Бүгендә киң күңеллелеге, гадилеге белән сокландыра. Сугыш чоры баласы Флюра апа турында алдагы сюжетта. Сугыш башланганда Флюра апага нибары 7 яшь була. Әтиләрен сугышка алып киткәндә өйдә 3 бала кала. Әниләренә бик авыр булса да, балалары хакына ничек тә түзәргә тырыша. Өчесен дә ачлыктан, ялангачлыктан саклап кала. Әтиләрен яңадан күрергә насыйп булмый Флюрәгә. Шул китүеннән башка әйләнеп кайтмый ул. Үле гәүдәсен дә алып кайтмадылар, ичмасам ди Флюра апа. Аны үлгәч, шул дүртәү киткәннәр, дүртнең өчесе шунда нигә урманга күмгәннәр. Кады бинде. Кая куйык аларны диде. Апаем диде миңа аларынды. Бүре апаем, без аны күмдек диделәр. Күмгәч, без ике атланда китмәдек, аюлар акыра кадып охшап калдылар. Әтиеңә диде. Әткәйнең аягына ябышып, син китсәң нишләрмен мин Исмәгыйль дип елаганын әнинең бүген дә оныта алмыйм. Йөрәкләрне ярып әйткән шул сүзләре гомер буе колагымда яңгырады. Әти сүзен әйтергә тилмереп үстем ди Флюра апа. Бүгенге дә исемдә. Ап китәләр шулай дип. Шул килеш фирманы тараттылар. Фирманы тараткачтан әнкәй 3 бала белән авылга кайтты. Кая керергә белмибез. Мин апайларны ошатырга хәер сорашырга чыгып киттем. Артур менә шушы теге урамда инде безнең. Шунда хәер сорашырга чыгып киттем. Хәер сорашып кайтам. Апайларны ошатырга. Әнкәй инде безнең хәер сорашып кайткачтан балалар. Апагыз инде интегеп тә хәер сорашып кайтты. Аңа 1-2 вакыт белән генә артыграк салыйм әле дип миңа артыгын сала торганнар иде. Флюра апа кечкенәдән хезмәттә була. Кулының эштән бушап торганы булмагач, бүген дә гел хәрәкәттә, аяк өсте ул. 90 яшь димәссең дә үзенә. Улы Илсур белән килене Наташ тәрбиясендә бәхетле гомер кичерүче райондашыбыз һәр көнгә шөкрана кылып яши. Минем әни инде ул шундый изге кеше, безнең өчен генә түгел, башка кешеләргә дә ярдәм итә ул дигәндәй. Безнең инде ул бердән-беребез әле тагы исән торсын әле шунда яшәсен әле. Минем инде аңа рәхмәтләрем күп, ул мине күп авырлыкларда да ярдәм итте. Хәзер инде без бу тормышта канәгать булып кына яшибез. Мин бу нигезгә 17 еллык килен булып төштем. Әни миңа үз әнием кебек булды. Һәр вакыт бүлештек, сөйләштек, бөтен әйберне минем кызымны үстерде. Без эштә булганда кызымны карады. Һаман да карый, безне дә карый. Эштән кайтуга чәй куелган. Урыннарында җәеп куя. Теге соң кайталар, алҗап кайталар дип. Ошагында капканда ачып куя. Капканда ачып куя. Колхозда гомер буе сыер сауган, дуңгызлар караган Флюра апа. Үзешчән сәнгатьне үз итеп яшь чакта да, өлкәнәйгәч тә бер генә чарадан да читтә калмый ул. Оста биюче, җырчы, юморга бай сүз остасы буларак беләләр аны. Булачак тормыш иптәше Флюрәне клубтан кайтканда урлап китә. Тормышында бик күп авырлыклар күрсә дә сынмаган, сыгылмаган, язмыш сынауларын сабыр гына кичергән Флюра Сөләйманова да яшьләр көнләшерлек үҗәтлек тә, җитезлек тә бар. 100 яшьтә аз булыр әле аңа. Лилия Шәймиева, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Алга таба сез бүләккә җыр тапшыруын карый аласыз. Бездән аерылмагыз.